Граждане, получившие доходы от продажи или получения в дар имущества, а также сдачи имущества в аренду, обязаны задекларировать полученные за предыдущий год доходы в срок не позднее 30 апреля. Представить декларацию по форме 3 НДФЛ удобнее через личный кабинет налогоплательщика на сайте налог.gov.ru. Бер күрешү үзе бер гомер. Шулай, гомере читтә үтеп туган якларга җирсеп, сусап кайтканда, бу бигрәк тә шулай. РСФСРның һәм Татарстанның халык артистлары, якташларыбыз, театр дөньясының асыл ташларына тиң зат булган күренекле шәхесләр Нәҗибә Ихсанова һәм Әсһәр Шакировлар да азнакайыбызны сагынып, ашкынып кайттылар. Иң элек аларны район башлыгы Марси Шәйдуллин кабул итте. Әҗәп җылы әңгәмә, эчкерсез сөйләшү, ихлас аралашу. Şimdi buradan da sizden şuşamız bizim Aznakay'ın 3. kitabı. Sizden iyi hem bizim Aytırgagına jengil bütün. Bak bizim şel. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Нәҗибә апаны бу урында ханым дип түгел, нәкъ менә үзебезчә апа дип эндәшәсе килә. Кызы Әлфия һәм кияве озатып кайткан. Максатлары бик артистка турында фильм төшерү. Бу көнне кунакларыбыз бик теләп якташлары белән очраштылар. Музейда, мәктәпләрдә булып, укучылар белән аралаштылар. Шәһәребезнең яңа музеенда булу аларда искиткеч зур тәэсирләр калдырды. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Элхамдулиллахи раббил аламин. Ir-Rahmanir-Rahim. Менә җылап утырам, күңелем белән сезгә шул хәтле рәхмәтләр укыйм. Әти-әниләрем, әби-бабаларым, туган җирем исеменнән сезнең барыгызга да рәхмәтләр укыйм. Менә монда яшьләр утыра, алар безнең киләчәк буыннарыбыз. Менә тормышның кадерен, яшәүнең тәмен белеп яшәгез, яхшы итеп укыгыз, аягызга каты басып йөрегез. Bir de korkmağız. Bu bizim tuğan elimiz. Укучыларны кызыксындырган сорауларга җавап бергәннән соң, Әлфия Туфан кызы музейга бүләк итеп Нәҗибә Гыймадел-Ислам кызының портретін һәм Әлдермештән Әлмәндәр спектаклендә уйнаганда таккан чулпыларын бүләк итте. Бит минем Әлдермеш, үлем, тагын ниләр генә эшләрсең икән. Ходаем, кара әләсенә кая киттең? Картымны чакырам инде янәсе. Шәһәребезнең мәдәни үзәгендә кунакларыбызны Җанашым ансамбле җыр бию белән каршы алды. Мәдәни үзәкнең сәхнәсендә үзебезнең Азнакай халык театрының Гөргөри кияүләре спектакленнән күренешне кунакларыбыз елмаеп карадылар. Артист йөрәге ничек түзеп торгандыр, Нәҗибә апабыз сәхнәгә менеп үзе уйнардай тоелды. Очрашу, күрешүләрне бик җылы кабул иттеләр алар. Бер кыз бала дәшеп калды, җаныем дип. Уянама асылынды, калмаем дип. Син монда мені әлі сайылын жабалақ. Несті сен менің олым Микушыма бәйләнәсің, ә? Өзіңні түлкіп кешем бет сайылын жабалақ. Нәстәсін! Мен нәсті түгіл, мен гүрпіне тұтан бұлам, білдің мә? Менің олым Микушым жуаш болғайда, аны қинарға жағын дейіп, білдің мә? Бар әлі кетен мұндан жүрмә! Кетермі мен сеңа? Сайылын жабалақ тұпаймалайы. Бар кетені ерін қорқып болсына қорқып жатады янда. Әсі менен қорықмайсың ма? Шуға күрә менің олым Микушымна қинейсің ма? Мұна көрәсің бә? Шақырымларны калдыра туган авыллары ягына Буралыга килеп җитүгә, авылның танылган артистлары, сирдәш кызлары аларны урап алдылар. Мәдәният йорты Гөлбакчаны хәтерләтте. Күпме кул эше, нәкышлы чигелгән сөлге кулъяулыклар, палас тастымаллар, барысы да пөхтә итеп писелгән. Без шул арада Нәҗибә Ихсанованың сыйныфташы Озия апа белән сөйләшәбез. Мин Нәҗибә Ихсанова белән 3нче класстан соң бергә укыдык. 7нче классны бетергәнче. Алар 7нче классны бетергәч Шалпага киттеләр. Шалпада укып кайтты. Алар
2 классы екбіз. Ол 2 классның қазір 10-15 біз исән қалғанларыбыз енді біздің исән түгел. Юғары институтларда оқыдылар. Нәжибелерінің енді қайтқанын ешітсек, біз екібіз бір ауылда болмағаштың, оның білен бек шыраша алмадық, сиректіна шыраштық. Міне ауылға ол 60-ші елін екенін қатырламайын, бір туған Тахировлар театры біле келділер алар. Шаукат Бектеміров ойнадан да, шулар білен театр ойнағанда мен Нәжибені көрдім, шунан соң көрмедім. Аннан соң енді 50 яшында мында келділер Туфан білен бірге. Ол вақытта енді қыш күні мен шәшәклер заказайт етіп Нәжибенің келгенін шатланып күтіп тұрдым. Міне болашағыз бірге өткен бітінде нендері қыш шығиды ол? Ол өзін шундай тыныштата тұрғаны, оның әсері де қызлар кебек бик ақыллы, бик тәртиплі. Олай қызларны қиырсыту деген әйбір бүтін болмады. Нәжибеде өзін-өзі зорға қойып, мен әйбәт оқим, мен міне кім деп жүрмеді. Бүтінімізді де бір тегіз көріп жүрді, бүтініміз бір тегіз болып өстік жүрдік. Міне шуннан соң енді біздің жолдар айырылды. Ол Қозанда қалды, біз ауылда қалдық, міне ауылда қалдық, шушылай етіп жүрейбіз қазірде. Біз аның қайтуын ғұрурланып, шатланып күтіп тұрабыз. 2 жылылық қайтты. Онда енді менің сіңлім нәрге қайтты, ол бірге ұшыраштық, бірге қонақ болдық, бірге бәйрем еттік. Міне шуннан соң әлі мен аның біле ұшырашмадым. Әлфия біле әзірек связда сөйлешеміз. Артистлық сәлеті бар еміне, артист болады? Бар. Ол бек матур етіп Аққайын жырын жырлайдыр. Аны жыр дәрісінде шул жырыны жырлаты. Әлі деп оқытушы енді жыр оқытушысы аны жырлата тұрғаны. Буралының бителген отларына жегілген жеңіл тарантасларда қонақтарыбыз Шуар Абдулға желдірді. Біздің міне шушы бұрап алған мұхит, міне ол шын татар мұхиты. Мұнда бізден милләттер қысылмаған, қошылмаған, шуңа көре көңілде нәрсе енді. Матур йортлар көрсем, мәктәп балалар белән чырашсам, алар белән сөйләшсәм, оқытучылар белән сөйләшеп йөрсәм, шунда минем күңелдә каралы татар авылы бит, татар мәктәбе бар дигән уй, теләк, шул хәтле кичле яңгырый. Эх, мин әйтәм, бүтән авылларда шулай булса иде. Үзләренең телендә, татар мәктәпләрендә татар укытучылары балаларга татарның бийеклеген, милләтенең бийеклеген сөйләп түгел, күрсәтеп, аңлатып татырган укытучылар булса, әлбәттә менә мондый 7-8 яшьтән бала тәрбияләнсә шулай. Ул балалар үзләренең милләтләренә хөрмәт белән тәрбияләнәләр. Азнакайдагы кебек әдәбиятка, сәнгатькә, гомумән үз милләтенә хөрмәт шул хәтле күп. Мин бик сирәк күрәм. Менә бездә ул яктан Алланың меңе рәхмәте яусын. Мәртәбәле қонақларына мәктәп һәм шолпыдан килгән коллектив, укучылар бик җылы каршылдылар. Чыгыш ясап үзләренең һөнәрләрен күрсәттеләр. Артистларыбыз исә бик теләп хис-тойгылары белән уртаклаштылар. Әсәр Шакиров исә авыл сайын үзенең яңа нәшер ителгән язмыш китабын бүләк итте. Әлбәттә, тормышта язмыш дигән әйбер бар, шулай бит. Менә кем уйлаган, шул 20 иле авылдан 2 бала Мәскәүдә театрда 55 ел эшләрләр бит. Аны бит күз алдына китереп булмый. Шуның язмышы, Күз алдына китерәм, мин хәзер китерә алмыйм. Шуның язмышы шундый әйбер язылган. Без 10 классны бетергән вакытта Мәскәүгә укырга Фекнесендәге училищега укырга студентлар җыйдылар. Татар курсын. Гомердә булмаган хәл. Татар Чөнки кем аны уйлый менә. Шуңа күрә менә мин әйтәсем килә бер әйберне. Ләкин бер әйбер бар. Әгәр дә кеше үзе эштән әзер булмаса, тормышта шундый хәлләр килеп чыга, кеше эштән әзер булырга тиеш. Менә шушы әйберне эшләргә. Ул Нәҗибә менә бик дөрес әйтте. Мин туганда ук актриса дидем. Әгәр дә шушы әйбер булмаган булса, ничек ул кирер дип 400 кеше арасыннан 20 кешене алалар. Аннан ничек үтәргә мөмкин? Әйтәм бит, ул менә кешенең менә балаларга әйтәм, эшләсез дә әзерлек булырга тиеш. Кайда укырга теләсәң дә, әле билгесе булганда да, шуны җиңеп чыгарга кешене шушында салына. Нәрсә белән сүзне бетерәм? Бөтен кешеләр артист да булмый инде, язучы да булмый.
Булмый, җырчы да булмый. Ләкин бер калай, сәнгатьне яраткан кешенең, әдәбиятны яраткан кешедә ички чисталык була. Нәҗибә Гыймадел-Ислам кызы Ихсановага китсәк, аны аңлату өчен аңардагы позитив энергияны, артистлыкны үзеңә тоярга кирәк. Аның уйнавы да, көлүе дә, җылавы да бергә. Төбәгебезгә, нигезебезгә аяк бастык. Ниләр кичерәсез бүген? Нинди хисләр, җирсү хисләр? Ой, беләсезме, аны әйтеп, аңлатып бетереп булмый. Беренчедән инде авыл юк. Менә шунда туып, үсеп, әле онда 1-2-3 класста гына укыдык та 2 чакрым, 3 чакрым күрше авылга киттек. Анда 7-не бетердек. Аннан соң киттек Шалпыга 20 чакрым. Анда 10-ны бетердек. Аннан соң киттек Мәскәүгә. Менә сез уйлап карагыз. Гел җиреп тору. Ул бит җири белергә дә кирәк. Һәм башта эшли торырга тиеш. Әйме, Ходай ничек шулай мөмкинчелек биргәндер инде. Булай укыганда ничә укыдык без. Ну тегел заятлы белгеч булмыйсың бит инде барыбер да. Шул хәтле үземнең язмышыма рәхмәтлемен. Бер уйлап караганда без әзергә бәзер генә барып төшеп яшәп киттек сыман. Алай түгел. Тормыш бик авыр булды. Без ишле семья идек. Әле бабай бар 100-гә җиткән. Әнкәй әле колхоз эшендә гел алдынгы колхозчы иде. Ну ашарга барыбер юк иде. Менә шуннан чыгып уйласаң, гаҗәп авыр тормышны кичтек без. Очрашуга йомгак ясап, кунакларны озата йөргән район башкарма комитетының җитәкче урынбасары Домир Гыйлаҗев та безнең кырурлыгыбыз булган мәшһүр артистларыбыз белән күрешү соңгысы булмасын. Очрашулар тагы да дәвам итсен дип белдерде. Бер күрешү үзе бер гомер. Бу хактан да шулай. Һәр күрешү кеше гомеренә онытылмаслык мизгелләр белән уйла. Кояш нурлары җирне яктырткан, ак карлар җиһанга яз сулышы өргән. Нәкъ менә шушы кабатланмас мизгелләрдә үзләренең туган көннәрен билгеләп үтүчеләргә иң матур, иң изге теләкләрне яңгыратабыз бүген дә. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, эфирда бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Туган көн иң матур бәйрәм, туган көн изге көн ул. Сәламәт булыгыз, кайгы күрмәгез, барчабыздан теләк шул дип без бүгенге эфирыбызны да башлыйбыз. Иң матур теләкләр үзенең туган көнен билгеләп үтүче 80 яшьлек юбилейын каршы алучы Миннисапа Котлыкаевага юлланыр. Һәм без иң изге теләкләрне җиткерер өчен Миннисапаны экраннар янына якынрак дәшәбез. Күпме булса җирдә изге теләк, без телибез сиңа барында. Аппак карлар кебек бәхет яусын туган көннең һәрбер таңында. Йөрәгеңә җыйган яхшылыклар, изгелекләр булып кайтсыннар. Туар таңнар алып килсен сиңа сәламәтлек, бары шатлыклар. Балтач авылында туып, хәзерге вакытта Азнакайда яшәүче кадерле әниебез, әбиебез Котлыкаева Минниса Шәйхевәли кызына 17 мартта 80 яшь тула. Кадерле әниебез, сине чын күңелдән олы юбилейың белән тәбрик итәбез. Күркәм юбилей көннәрендә сиңа бары тик матур сүзләр генә әйтеп, олы рәхмәтебезне, изге теләкләребезне җиткерәбез. Киләчәктә сиңа тән сихәтлеге, күңел тынычлыгы, куанычлы көннәр теләп калабыз. Олуг юбилейың мүбәрәк, ризык тулы өстәлең түгәрәк, сәламәтлегең дә ныклы булсын синең. Балаларыңның, туганнарыңның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, бәхетле озын гомер кичерүеңне телибез. Туачак таңнарың һәр вакыт нурлы, күк йөзең һәр вакыт аяз булсын. Кылган игелекле гамәлләрең үзеңә меңе белән әйләнеп кайтсын. Йөзеңдәге шатлык нурлары бер кайчан да сүнмәсен, сүрелмәсен. Тик күңелдә бәйрәм бүген, юк сәбәп быйыгырга, киресенчә туды сәбәп бергәләп җыелырга. Туган көндә матур теләк булсын әле үзеңә күктән кояш балкып торсын,
нурлар сибеп йөзеңә. Шаулап чәчәк атып торсын бакчаларда гөлләрең, бүгенгедәй ямьле үтсен киләчәктә көннәрең. Бездән теләк сәламәт бул, һәр эшкә җитсен көчең, бәхетле көннәр китерсен һәр туар таң синең өчен. Җирдә чишмә, күктә кошлар сиңа атап җыр җырласын. Балаларың, туганнарың сине шулай гел зурласын. Иң изге теләкләр белән балаларың, киленнәрең, оныкларың диелде әлеге матур котлау хатында. Хөрмәтле Минисапа, матур бәйрәмегез котлы булсын. Якын кешеләрегезнең изге теләкләре барысы да чынга ашсын. Сау, сәламәт булып, күңел тынычлыгында килер көннәргә куанып кына гомер кичерегез. Кайттык әни, бик сагынып синең яныңа. Рәхмәтләренең шиге булмас төсле, баш иябез синең карашыңда, баш иябез синең каршыңда. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ачыла, шиксез изгенекеләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ачыла, шиксез изгенекеләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа. Аккош юлы кебек ак булды, язма шашасын, күпме таты саңада изге булды, пак булды, изге булды, пак булды. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ачыла, шиксез изгенекеләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа. Ак күңелең, ак яулыгың төсле, туган йортка намазлыгың әнке җәннәтләргә, изге юллар булып сузылсын, изге юллар булып сузылсын. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ачыла, шиксез изгенекеләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ачыла, шиксез изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа. Шиксез изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа. Хөрмәтле Минисапа, алдагы матур тәбрикләүдә сезнең хөрмәткә яңгырый. Аз инде аз, әни сиңа бүген теләкләр теләү генә, син бит әни безнең өчен бер генә, берәү генә. Кояш җиһанга елмаеп, аның җылысы күңелләргә дә наз өләшкәндә.
Табигатькә язлар килүен сиздереп, кышлар чыркылдаган мизгелләрдә тормышыбызны да үзенең барлыгы белән балкытып, нурландырып яшәүче кадерле кешебез, үзе дә язлар кебек ягымлы һәм көләч йөзле әниебез, Балтач авылында туып, бүгенге көндә Азнакайда яшәүче Котлыкаева Минниса Шәйхвәли кызының 17 мартта туган көне 80 яшьлек юбилее. 8 дистә гомер. Борчу сөенечләре, авырлыклары инде барысы да узган. Әйе, әни, тормыш юлың матур, һәрберебез өчен үрнәк синең. Бүгенге барлыгың белән без сиңа рәхмәтлебез, сине зурлыйбыз, сине котлыйбыз. Син бит барыбыз өчен дә бердән-бер әни. Балаларың, оныкларың, барыбыз да синең төпле киңәшләреңне, күңел назыңны һәм яратуыңны, кайгыртучанлыгыңны тоеп яшибез. Һәм без бу тормышта син булганга бик тә бәхетле. Безнең өчен куаныч булып, янәшәбездә безне сөендереп, озын-озак яшәсәң иде. Әни, әбиебез туган көнең юбилеең белән сине тормышыбызга алга табада ямьстә, ныклы саулык, сәламәтлек белән һәрберебезнең игелек, шәфкатен күреп, һәр яңа көнгә сөенеп, тынычлыкта, муллыкта озын-озак яшәдибез. Без балаларыңнан игелек, ихтирам тыеп, күңел тынычлыгы, тән сихәтлегендә безне куандырып, яшә әле. Зур рәхмәтләр яусын барсы өчен, без бәхетле тик син булганда, киңәшләрең кирәк авыр чакта, тормыш таямлы тик син барында. Сиңа Ходай олы йөрәк биргән, күңелеңдә яши изгелек, бар эшләгән яхшылыгың алда кайтсын сиңа булып игелек. Теләкләрнең иң изгесе сиңа, котлауларның да иң кайнары, безнең белән гел куанып яшә, йөзеңдә балкысын шатлык нуры. Иң изге теләкләр белән кызы Алсу, кияүе Радис, оныклары Гүзәл, Руслан, Рәфис, оныкчыклары Ранил һәм Адель диелде әлеге котлау хатында. Хөрмәтле Минниса апа, бәйрәмнәрегез котлы булсын. Балалар, оныклар игелек, шәфкатен күреп, алга табада сау, сәламәт булып, гел сөенеп кенә яшәгез. Иң изге теләктә калабыз сезгә. Yine
Алдагы тәбрикләүбез 60 яшьлек юбилейын каршылаучы Рамил абый Галиевка юлланыр. Сәламәтлек, матур озын гомер без телибез. Туган көнеңдә күңелләрең дә шатлык белән тулсын бүген күркәм бәйрәмеңдә. Якыннарын кайгыртып, һәммәбезгә терәк таяныч булып гомер итүче, нәрсәгә генә алынса да аны җиренә җиткереп башкарып чыга белүче, бар яклап та уңган, һәркемгә үрнәк булырлык кадерле һәм якын кешебез Балтач авылында туып, шунда гомер итүче Галиев Рамил Миргарифан улының 19 мартта туган көне 60 яшьлек юбилее. Һәр туар көнгә куанып яши ул. Әле алай гына да түгел, янәшәдәгеләренә дә һәр вакыт таяныч булып, йөрәк җылысы өләшә. Шушындый киң күңелле, ачык йөзле, булсын дип янып яшәүче якын кешебезне чын күңелдән күркәм бәйрәме юбилее белән тәбрик итәбез. Кадерлебез, олы җанлы, киң күңелле, ярдәмчел, бик тырыш, хезмәт сөючән син. Без синең белән бу тормышта бик горурланабыз. Шушы юбилей көнендә барлык теләкләргә кушып, сиңа иң мөһиме ныклы сәламәтлек, шатлык, куанычлардан гына торган озын гомер телибез. Бәхетле, матур тормыш алга табада дәвам итсен иде. Яңадан яңа куанычлар белән һәр вакыт килер көннәргә гел сөенеп кенә яшик. Туар таңнарның матурлыгын күреп, бер-беребезнең җылы иңен тоеп, яшәргә язсын безгә. Тормышыбызның ныклы терәге, ышанычы син. Барысы өчендә рәхмәт яусын. Сәламәтлек юлдаш булсын сиңа, кабул булсын барлык уйларың, бәхет, шатлык, куанычлар белән усын синең гомер юлларың. Шулай без сиңа түземлек, сабырлык һәм озын гомер телибез. Тормышны гел шулай яратып, сөеп, озын-озак еллар куанып яшә. Алга табада тигез тыныч тормышта гөрләшеп, якыннарыңның күңел җылысын гына тоеп, муллыкта яшә әле. Бәхетле бул, алгы тормышыңда да йөзең көләч, һәр вакыт күңелең шат булсын, күңел җылың белән яшәү дәртең гомергә сүрелмәсен. Рәхмәт сиңа, кадерлебез, барысы өчендә. Без бәхетле синең яныңда. Син зур терәк безгә бу дөньяда, тормыш та ямьле, тик син барында. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәше Фәридә, балалары һәм оныклары котлый диелде әлеге матур тәбрикләү хатында. Хөрмәтле Рамил абый, без дә шушындый матур котлауларга кушылабыз. Үзегезнең алга табада кадерле һәм кирәкле икәнлегегезне тоеп, куанып, шатланып кына яшәгез. Матур сүзләр әйтә белмимен мин, зинһар өчен гаеп итә күрмә. Хисләремне җырларыма салып, аңлатамын тик үземчә генә сиңа. Сөюләрем сиңа гына, сиңа. Рәхмәт яусын булганыңа сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Сиңа, сөюләрем сиңа гына, сиңа. Рәхмәт яусын булганыңа сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Күңелемә канат куя белдең, гашык итеп мине үзеңә син. Күзләр генә тия күрмәсеннәр, фәрештәләр булып күренәсең сиңа. Сөюләрем сиңа гына, сиңа. Рәхмәт яусын булганыңа сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Сиңа, сөюләрем сиңа гына, сиңа. Рәхмәт яусын булганыңа сиңа. Бүләк итәм мин үземне,
яхшылыкны синең үлчәрлек, синнән күчкән яшәү кеше әти, мең дарьяны җырлап кичәрлек. Әйе безнең үзәге син әти, гаиләбезнең йөрәге син әти, барыбызның терәге син әти, язмышыбыз бүләге син әти. Әйе безнең үзәге син әти, гаиләбезнең йөрәге син әти, барыбызның терәге син әти, язмышыбыз бүләге син әти. Гомер үзәнендә синең эзләр дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Әйе безнең үзәге син әти, гаиләбезнең йөрәге син әти, барыбызның терәге син әти, язмышыбыз бүләге син әти. Әйе безнең үзәге син әти, гаиләбезнең йөрәге син әти, барыбызның терәге син әти, язмышыбыз бүләге син әти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте, бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Әйе безнең үзәге син әти, гаиләбезнең йөрәге син әти, барыбызның терәге син әти, язмышыбыз бүләге син әти. Әйе безнең үзәге син әти, гаиләбезнең йөрәге син әти, барыбызның терәге син әти, язмышыбыз бүләге син әти, барыбызның терәге син әти, язмышыбыз бүләге син әти. Алдагы тәбрикләү хаты Дамир абый Низамовны котлап яңгырар. Елмайып көлгән мизгелләр әле күп булсын әле, еллар үткәч тә куанышып яшәүләр язсын әле. Балаларга туйлап, менә инде ничә еллар бердән булып яшәүче кадерле кода-кодагыебызның гаиләсендә бу көннәрдә олы куаныч. Һәрвакыт яшь йөрәкле булып яшәүче, ярдәмчел, ачык йөзле, киң күңелле, кунакчыл кодабыз Низамов Дамир Гыйлметдин улының 16 мартта туган көне. Аллага шөкер, балаларыбыз ике якны да тигез күреп, бер-берсе белән аңлашып, безне хөрмәтләп яшиләр. Бу әлбәттә безнең уртак куаныч, уртак бәхет. Алга таба да бергәләшеп, бердәм булып, бик күп бәйрәмнәрне, юбилейларның тагын да олыракларын бергәләп каршы алсак иде. Бүген шушы матур көнеңдә, туган көнеңдә, кадерле кодабыз, сиңа ныклы сәламәтлек, тормышка куанып, көчле рух белән яшәү дәртен сүндермичә, елмаеп яшә дигән теләктә калабыз. Кодагыебыз белән алга табада парканатта бер-берегезнең җан җылысын тоеп, бәхетле тормышта яшәгез. Балаларыбызның алда әле оныкларыбызның да куанычларын гына күреп, бердәм булып яшик. Сәламәтлек сиңа кода, ак бәхетләр, күңел тынычлыгы. Алдагы көннәрдә дә бу якты дөньяларда сөенеп, якыннарыңа терәк таяныч булып, имин мул тормышта озын гомер ит. Син туган көн бик күңелле булган, табигать тә калган тынычлап, туган көнгә күркәм теләкләрне юллык әле сиңа кушучлап. Бер кайчан да саулык ташламасын, бәхетләр дә булсын түгәрәк, шатлык арты шатлык килеп торсын, оныклар да үссен тәгәрәп. Еллар арты еллар өстәлсә дә һаман күңелеңне яшәртсен, нурлар сибеп көләч йөзләреңә гел шат итеп кенә яшәтсен. Иң изге теләкләр белән кода-кодагыең һәм балалар диелде
тәбрикләү хатында. Хөрмәтле Дамир абый, матур туган көндә юлланган барлык теләкләрдә фәрештәләрнең амин дигәненә туры килеп чынга ашсын. Туган көнегез белән сезне. Алтаңнарның сүйін орын сиңа Бүләк итәм туған күніңдә Сүйіп үтсін ғөмір жолың Нұр балқысын һәр шақ yüzіңдә Туған күніңе шушы жырын сиңа бүләгім Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың Шуны тілей бүгін йөрәгім Туған күніңе шушы жырын сиңа бүләгім Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың Шуны тілей бүгін йөрәгім Үзген шешке бүләк итмим сиңа Бүләк итәм жаным жылысын Бәхетләрнең юллар алып килсен Синең өчен иң алысын Туған күніңе шушы жырын сиңа бүләгім Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың Шуны тілей бүгін йөрәгім Туған күніңе шушы жырын сиңа бүләгім Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың Шуны тілей бүгін йөрәгім Күңеліңдә һәр шак язлар булсын Чәчәк атсын сөю гөлләрің Туган көнең котлы булсын синең Гөл шатлыкта үтсен көннәрең Туған күніңе шушы жырын сиңа бүләгім Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың Шуны тілей бүгін йөрәгім Туған күніңе шушы жырын сиңа бүләгім Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың Шуны тілей бүгін йөрәгім Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың Шуны тілей бүгін йөрәгім Алдағы тәбрикләү хаты Кабаттан Рамил абый Галиевка юлланыр. Эх, туган көн, якыннар җыелган көн, җан дусларың белән бергә күңел ача торган көн. Кадерле энебез Галиев Рамил Миргарифан улы 19 март көнне үзенең күркәм юбилейын каршы ала. Кадерле кешебез, без сине ихлас күңелебездән бу бәхетле көнең 60 яшь тулган көнең белән тәбрик итәбез. Балтач авылында Миргарифан белән Мәрзия гаиләсендә икенче бала булып дөньяга килә ул. Бик кызганыч, әти-әниләребез инде исән түгел. Туган җирендә туып үскән, шунда гомер иткән кеше бәхетле була диләр мөгаен, шулайдыр да. Рамил шуларның берсе. Яшьтән үк шофер һөнәрен сайлап, бүгенге көндә дә АПТСта шофер булып, намуслы тырыш хезмәт куя ул.
Кыйммәтле ташларны ялтыратыр өчен станокларда кыралар. Тимергә төрле форма бирер өчен мичләрдә яндыралар. Агачлардан нәрсәдер ясар өчен ничә тапкыр эшкәртәләр. Кешене кеше итү өчен сыныйлар. Язмыш моны үзенчә, үз кагыйдәләренчә башкара. Кемнәрнедер дан дәрәҗәгә күмеп карый, кемнәргәдер исәпсез-хисапсыз мал бирә, байлык акча китерә, кемнедер хәсрәт белән, авыру белән камчылый. Кайберәүләргә барысын да иеп ташлый. Кеше сынала. Тик кешеләрдә шундый сынауларны горур үтеп, чын мәгънәсендә кеше була аламысың? Була, була әлбәттә. Минем моңа дәлилем дә бар. Тормышның төрле пычмагын айкап-чайкап, һәр сынавын җилкәсендә татып, зур кеше булган туганым ул син, Рамил энем. Сине дан да тәкәберләтмәгән, байлык та өскә чөймәгән, борчулар да башыңны имәгән. Син язмыш сынауларын тиешенчә бәяләп, сабыр холыклы, йомшак фигылле, хөрмәтле кеше булып бүгенге көнгә килдең. Син булдыклы уңган гына түгел, син якын яраткан һәм хөрмәтле безнең өчен. Без синең белән бик горурланабыз. Сиңа шушы бәйрәмеңдә бары саулык һәм шиксез гомер телибез. Дәрт, хөрмәт белән һәр вакыт шулай балкып кына торсын. Алда да Фәридә белән бергә тормышың кайгы-хәсрәтсез үтсен. Сәламәт бул, матур гомер ит. Балаларыгызның, аныкларыгызның игелеген күреп, һәр вакыт шулай изге, сабыр, шат күңелле булып озак яша. 60 яшең белән, газиз туган, сәлам сиңа ихлас йөрәктән. Үткән юлың синең сырлы булган, дөнья шөкер күпкә өйрәткән. Кылган гамәлләрең иксез-чиксез, үкенешкә калган эшләр бар. Өмет өчен әле кодрәтең бар, хыял өчен матур хисләр бар. Иң изге теләкләр белән сине яратып, хөрмәт итеп, Жизнең Илнур, Әлфия апаң һәм балалар диелде матур котлау хатында. Хөрмәтле Рамил абый, алдагы тормышыгыз үткәненә караганда тагын да матуррак, тагын да бәрәкәтлерәк булсын дигән теләктә калып, тагын бер тапкыр сезне тәбрик итәбез. Иң изге теләкләр барысы да чынга ашсын. Юбилейгыз белән сезне. Bulutlarga tasma urış sirli yaşın, bulutlar üksep tüge aşı yaşın. Tuğanlıkның bir üzülse oraları, tüzel olmaz erinip sıkırar yaraları. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilise kaygı tiyse tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürle bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürle bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Yaşın sifat yuatsa da bulutlarını, bulmaz indi elektrey жылытпаны. Tuğan canlar tuğanlıkны yugaltmasın, tuğan barda yatlar kilip yuatmasın. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürle bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Yaşın haman bulutlarını küzülep yürü, bulutlarını rencitkenin elle bilmi. Tuğan bilen tuğanla şükür kemi gadet,
туган җебен үзмәгәнне көтә җәннәт. Туган белән туган булып яшәү кирәк. Шатлык килсә, кайгы тисә, туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән туган булып яшәү кирәк. Шатлык килсә, кайгы тисә, туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, шушының белән безнең бүгенге эфирыбыз ахырына якынлашты. Бәйрәмнәрегез мөбарәк булсын. Иң изге теләкләр барысы да чынга ашсын. Сау булыгыз. Внимание! Встречайте! Открылся новый магазин детской обуви «Юпик». Мы подготовили достойный ассортимент обуви для детских ножек в соответствии с трендами сезона и необходимые сопутствующие товары. Ваш ребенок в обуви от магазина «Юпик» будет чувствовать себя комфортно в любое время и в любых условиях. Для этого наши консультанты всегда помогут определиться с выбором в соответствии с индивидуальными особенностями вашего ребенка. А наши цены не оставят вам шанса уйти без покупки. Кстати, уже действует скидка 35% на весь зимний ассортимент. Магазин «Юпик» – главный по детской обуви. Ознакаева, Ленина 24, телефон 8 917 261 00 58. Именная ложка – безусловно отличный подарок на праздники и будни. В торговом центре «Шифа» заработал отдел именных подарков для самых любимых. Наши приборы смогут украсить ваш стол и послужат прекрасным подарком на долгие годы. У нас в ассортименте только качественные ложки российского производства. Также оперативно выполним коллективные заказы. Ждем вас по адресу Ознакаева, торговый центр «Шифа», улица Нефтяников, 33, телефон 8 987 173 63 95. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня. Открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Ознакаево. Шихудинова, 12Б, телефон 99 006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 300 92 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Ознакаева, Ленина 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Ознакаева. Отправление из Ознакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДК «Нерче», драмтеатр, главпочтамт
медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.